сөреп сабан, авылга кайтып килә кичкә табан. Үгезнең мөгезенә кунып килгән, бу чебенгә бер танышы очраган. Танышы шул вакытта моны күрде. Килә бу сабан сөргән үгез белән, күземә күренмәдең көн буенча. Каян кайтып киләсең син дип сораган. Теге чебен моңа карап, эреләнеп, зурланып, тамак кырып бирде җавап. Көн буе сабан сөреп арып киләм. Вакытсыз йөрмәле бимазалап. Сөйләшсәң чебен төсле кеше белән, мактаныр эшләмәгән эше белән. Көн күргән кешеләр күп бу дөньяда, чебен кебек башкаларның кеше белән.